Әлбәттә, бу спектакльгә килгәндә тау битендә сабантуй шундый кызык, үзенчәлекле спектакль булырга тиеш. Өметләнеп калам, әлбәттә. Чөнки монда безнең инде, ничек дип әйтим, төп персонажлар инде ул әлбәттә безнең хайваннар, авылдагы хайваннар, шул ук сарык, шул ук кәҗәләр, шул ук әтәч, казлар, сыерлар. Һәм әлбәттә инде мин аның сюжетын, эчтәлеген сөйләп тормыйм, чөнки ниндидер интригада калырга тиеш бит инде. Һәм әлбәттә монда төп максат шул булган артистларны шушы хайваннар пластикасына китерергә. Ләкин анда аның үзенең авырлыгы бар. Ул хайваннар шул кешеләр аркасында бераз кешегә әверелә. Һәм шушы менә хайван белән кеше арасындагы булган уртаны әле табарга кирәк. Тән аша, гомумән. Мин үзем шәһәр егете, авылда үзем, кәҗә, причем кәҗә дә бик теге сирәк күргән бар, әйеме? Ләкин безнең бит инде монда менә кәҗә менә шулай йөри дип, шул ук актерны шул пластика корга кирәкми. Элементларын гына кирәк безгә бирергә, әйеме? Менә шушы хәрәкәт буенча, менә шул бер хәрәкәт буенча тамашачы, опа, менә бу кәҗә дип танырга гына тиеш. Бетте. Калган инде, чөнки без аларны корсак, шул конкрет тән халәтенә, ул инде безнең бераз әкияткә әйләнә теге. Менә стандарт әкияткә. Ә безнең монда бераз икенчерәк ракурс дип әйтик, шуңа күрә. Әлбәттә, һәрберсенең үз индивидуаль пластикасы бар. Һәрбер хайванның, ничек дип әйтим, гаиләсенең пластикасы бар, ләкин аларның бердәмлек булырга тиеш. Ул инде әлбәттә авыр ни, ләкин без булдырабыз, чөнки хәзер менә актерларның моторикасы эшли башлады. Мин аларга үз максатларымны әйттем. Аларга бер-берегезне карап, тоеп, күреп кенә сәхнәдә менә шушы күмәк спектакльне чыгарып була. Әлбәттә, кайбер артистка ул бирелгән хәрәкәт, кайбер артистка бирелмәгән ди. Ләкин ул артист барыбер булдырачак, тырышса, әгәр дә үзенә максат куя, ул аны барыбер эшләячәк. Чөнки анда хәрәкәтләр әллә ни катлаулы түгел, ләкин ул хәрәкәтләрне бердәм синхрон булырга тиеш. Ул сразу күренә, менә монда кемдер ашыга, монда. Ләкин миңа кирәк идеаль рәвештә 100%лы нәтиҗә. Һәр театр җырлый, һәр театр бии. Ул бит инде шул постановкасына карый бит инде, әйме? Ләкин монда бу тюз, бу яшьләр театры. Монда безнең тамашачы, ул әлбәттә балалар, урта буын балалары бит инде, әйме, шәкертләр. Һәм инде балалар психологиясына килгәндә, әлбәттә иң мөһим ул безнең визуал. Ул безгә аларның драматик хисләр уйнаганнары, белмим, бик кызыклы булмастыр. Шуңа күрә аларның игътибары менә шул күз аша, шуңа картинка булырга тиеш, рәсем булырга тиеш. Һәм ул рәсем һәрвакыт хәрәкәттә булырга тиеш. Әгәр дә ниндидер хәрәкәт булмый икән, бала безне йоклап китәчәк. Үзем дә йоклап китәчәкмен, әйме? Шуңа күрә монда төп максат шул баланың бөтен игътибарын беренчедән җәлеп итәргә шул постановка аша. Һәм инде бала ул сабантуйның нәрсә икәнен белергә тиеш, аңларга тиеш. Шушы уеннар аша, шул көрәш аша, анда безнең ат чабышы аша теләкне уятырга, сабантуй, мәсәлән, авыл сабантуена барып карарга.